Барс Медиа Татар медиа группасы тәкъдим итә. Бар бір күңеллелек бүтін дүнияда. Бар бір ян бүгін. Нәрседен bu? Мен білем. Бәйрәм бүгін. Бәйрәм бүгін. Ел ақырында Қазан Экспо Илхам Шакиров исемендәге концертлар залынан жиылып, бергәләп сәнгать өлкәсендә нәтиҗә ясау елның иң яхшы җырларын һәм җырчыларын билгеләү зур традициягә әйләнде. Елына bir тапкыр зур масштаблар белән узучы җыр бәйрәме быел 26-нчы тапкыр уздырыла. Татар җыры ел сайын бүтән татар эстрадасын bir сәхнәгә җыя. Һәрвакыттагыча залда затлы тамашачы һәм әлбәттә мәртәбәле кунаклар. Сезнең алкышлар астына сәхнәгә Барс Медиа компаниялар төркеме директорлар шурасы рәисе Камил Мәүлид улы Гәрәевне чакырабыз. Хәерле кич, хөрмәтле безнең татар тамашачылары.
Менә инде 26-нчы ел безнең халыкара татар җыры фестивале яңа ел алдыннан булган бәйрәмнәрне башлап җибәрә. Ул шулай килеп чыкты инде. Менә быел да инде шулай икән 5-нче тапкыр Дахи Илхам Шакиров залында 26-нчы татар җыелына җыелдык. Тормышларыбыз матур булсын. Үзебезнең халкыбыз, Татарстаныбыз ничек эшли, илдә шулай яшәсен. Безнең шушындай ил башлыгыбыз булганда, Татарстан булганда татар халкы яшәячәк. Яңа елдан иң матур теләкләр белән, җырлап, матур итеп, ял итеп, 26-нчы татар җыры халыкара фестивальне ачып җибәрергә рөхсәт итегез. Хәерле сәгатьтә. Камил Мамлыч, китмәгез, зинһар өчен китмәгез сәхнәдән. Бу алкышлар сезнең хөрмәткә. Рәхим итеп, бүләкләү тантанасын ачып җибәрүегезне сорыйбыз. Татар җыры фестиваленең затлы җырчысы, халык мәхәббәте, татар башкорт җыр сәнгатенә үзенең зур өлешен керткән профессиональ артист. Россиянең атказанган, Татарстан Республикасының һәм Башкортстан Республикасының халык артисты Идрис Газиев Татар җыры премиясенә ия булды. Тагын бер тапкыр алтын барсынына ия булу белән чын күңелдән котлыйбыз. Шын күңелдән әйтә алабыз, без бик бай, бик киң, бик матур табигый телебез булган халык. Ни өчен дә ул шундый? Чөнки безнең шушындый шәхесләр бар. Аларның берсе легендар безнең җырчыбыз, укытучы, профессор, халык җәүһәрләрен китереп чыгарып тарихка кертә торган якташыбыз Идрис Газиев. Рөхсәт итегез аңа татар җырының беренче алтын барсын тапшырырга. Hörmətli xanımlar, һәм әфәнделәр, әйдәгез алкышларыбызны жәлләмибез. Идрис әфәнде, без сезне чын күңелдән котлыйбыз. Зур рәхмәт. Тиздән әлбәттә сәхнәдәге чыгышыгызны да көтеп Камил калачакбыз. Мавлуч, сезгә зур рәхмәт һәм инде урыныбызга кирәк генә чыгып утырсагыз, бик яхшы булыр. Менә күрәсезме, тамаша залы инде тында алмыйча көтә. Нәрсә булачак? Кемнәр сәхнәгә чыгачак? Татар җыры фестивале быел нәрсә белән шаккатырачак? Күреп торасыз, фестивальне оештыручылар быел да бик яхшы алып баручыларны сайлаганнар. Минем янәшәмдә телерадио алып баручы Айрат Ильясов. Татарстанның атказанган артисты Гөлназ Сәфәрова. Һәм мин Рамил Шәрәфиев. Җәмәгать, сезне озак көттермик, Аллага тапшырып башлап җибәрик. Беренче сәхнәгә чыгачак җырчының энергиясе залны кабызып җибәрергә тиеш. Алсу Азат Фазлыевлар эстрадабызның иң матур гаилә дуэтларының берсе. Уңыш сире гадилектә девизы аларга тулысынча туры килә. Быел да алар татар җыры сәхнәсендә. Сағынуымның берәшіге болыр мекен, жанларыма бәхет құшы қоныр мекен. Ойларымда бары тек сен кенетінің, сен күләгәм, сен солышым хәзір менің. Сағынудан сені генә яратудан, хисләрімді шын икәнін аңлатудан,
kırıp keresin sin Naslap kına irinimden öbesin sin Sağlılara hiçlerine şaşar bulan Sina bulgan tın almağın yaratudan Sağlılar seni giden yaratudan Krislerin dışı ikenin anlatudan Küngelimni ümittiren yuvatudan İştesin ve şunday aradın Sağlılarga barmayken birer dava Dirli yürek yana Uylarımda barı tiksin sağlık isim Sina bulgan tın almağın yaratudan Sağlılar seni yine yaratudan Krislerin dışın ikenin anlatudan Küngelimni ümittiren yuvatudan İştesin de şunday arıdan min Sağlılar seni yine yaratudan Krislerin dışın ikenin anlatudan Küngelimni ümittiren yuvatudan İştesin de şunday arıdan min İştesin de şunday arıdan min İştesin de Aradım Bayram bilan. Hayırlı kişiler. Koyamam yalgışma, bu kelime yalgışta. Şeklenemim, ışanam, sok suyu varena. Şekerli yaşayım Tuvar xərit bağıma Yaratıp duyalmaz bəxetin Yanımda Tutunup ula bul, ötesi uzun yol. Orasını ele orası. Yatağı kırmıştan Silip silip Birlenip yeşilsiler var elbet Tutunup ula bul Ötesi uzun yol Orasını ele orası Yatağı kırmıştan Silip silip Birlenip yeşilsiler var elbet Güzelim benim arana, tiksini bul yanımda. Işanam, şeklenemim, sok suyu varena. Görmesem azgına Küngelim yoksuna Silgine bir şey tanışılık Tanışılır Canıma canıma Tutunup ula bul Ötesi uzun yol Orasını ele orası Yatağı kırmıştan Silip silip Birlenip yeşilseler var elbet Tutunup ula bul Ötesi uzun yol Orasını ele orası Yatağı kırmıştan
яшисілер бар әлі. Алсу һәм Азат Фазлыевлар. Алсу һәм Азат Фазлыевлар быелны 5-нче тапкыр алтын бар сынына ия булдылар һәм без аларны чын күңелдән котлыйбыз. Һәм бу алкышлар Алсу белән Азатка. Әйдәгез тагын бер тапкыр. Дөресендә, ел буе тырышып эшләгән, чыгышлар ясаган, концертлар куйган Фазлыевлар өчен әлеге алтын бар сынын алу ул зур, яхшы нәтиҗә. Инде без бүген еллык нәтиҗә ясыйбыз. Ел дәвамында эстрадада, артистларыбыз тормышында нинди зур үзгәрешләр булган соң? Әйдәгез шуларны барлап чыгабыз. Ну, анда бәлләни барларлык зур үзгәрешләр юк та кебек инде зур яңалыклар. Марат Яруллин белән Эльмира Нәгыймова һаман өйләнешмәде. Элвин Грей быел зур скандал ясамады дияргә була. Асаф Валиев турында мен бер нәрсә ишеткәнем юк. Салават Фәтхетдинов намазга басмады. Туктале. Бар яңалыклар, әзрәк булса да бар бит инде. Менә Мирзаяновлар 2-нче тапкыр әти, әни булдылар. Менә яңалык сиңа. Вадим Захаров 400 граммга ябыккан. Яңалык түгел шәле, яңалык белә дигән. Данир Сабировның писи югалды күптән түгел. Да, вот яңалык, беләсеңме? Илсия Бадретдинова быелны 787-нче концертын куя да имеш терлек кияүгә чыга диләр. Димиләр, менә бу яңалык түгел бит инде. Яңалык ул конкрет булырга тиеш. Мәсәлән, быел Ришат Төхвәтуллин Башкортстан Республикасының халык артисты исеменә ия булды. Егор Крид Башкортстанның ат казанган артисты исеме бирелде. Менә бирүен бирелде, ләкин Башкортстанда әле дә аңлый алмыйлар өчен ни өчен бирелгәнен. Татарстанда моның турында вообще бер нәрсә белмиләр. Менә әйттек яңалык. Юк, ягыз. Иң мөһиме бу мактаулы исемнәр белән хәзер үзебезгә буталмаска. Чөнки алга таба сәхнә артында чират торучы җырчылар арасында ат казанганнарда халык артистлары да җитәрлек. Менә алдагы чыгачак җырчыда безнең Татарстанның ат казанган артисты. Игътибар экраннарга. Рифат Зарипов, Татарстанның ат казанган артисты. Кайчандыр Ырымбурдан килгән егет бүгенге көндә эстрадабызның иң якты йолдызлар рәтендә. Hayırlı işler. Bayram bilen, inşallah bayram bilen aramızda. Hakkına etken süzleri var, uyulamış etken süzleri var. Uyulap lakin şınılap etken süzge, teşli kısa düzgeni var. Kukir irtirlik süzleri var, şirden dirtirlik süzleri var. Ömür boyu yürek türlerinde saklap yürütürlük süzleri var. Ömür yürütürlük süzleri var, şiirden tırıltırlık süzleri var. Ömür boyu yürek türlerinde saklap yürütürlük süzleri var. Düşün koyacak süzide, yan düşün bir süz üzide. Koyacak da ağır bir süzden de, yaşar işin kışkın dertlide. Kungel irtirlik süzleri var, şiirden tırıltırlık süzleri var. Ömür boyu yürek türlerinde saklap yürütürlük süzleri var.
kişiler var. Balday tatlı dilli kişiler var. Aylar yıllar bastır yuvalmagan, es kaldırgan izige kişiler var. Köngel eritirilik sizler var. Şirden diriltirik sizler var. Ömür boyu yürek türlerinde saklap yürütürlük sizler var. Köngel eritirilik sizler var. Şirden diriltirik sizler var. Ömür boyu yürek türlerinde saklap yürütürlük sizler var. Ömür boyu yürek türlerinde saklap yürütürlük sizler var. Saklap yürütürlük sizler var. Bek zor rahmet. Bir-birlerimizga жылы, motor so'zlar aytishibgina. Raqat ettiribgina yashagan o'sha dunyolarımızda. Yashlikni urablar qaytigan. Yashligim tatlı şağım. Seni vakıtlarım Üyeyen neşedegine Yıldız kışkın şaklarım Ehliyetligim uğramlarım Uğrasam yedim baba Aşık kalgandır yeşilim Kırranır kemik para Ehliyetligim uğramlarım Uğrasan gidip baba Aşık kalgandır yeşilim Kırranır kemik param Buldu bizning şu kılıklardan Buldu biz yalgışlardan Sizmişe yerim gitti Kolsuzgan yazmışlarga Ehliyetligim uğramları Uğrasam benim baba Aşık kalgandır yeşilim Kırranır kemik para Ehliyetligim uğramları Uğrasam benim baba Aşık kalgandır yeşilim Kırranır
Рифат Зарипов. Бик зур рәхмәт. Алия Тухватуллина, Татар җыры фестиваленең чираттагы лауреаты. Күңеленнән ташып торган моң шишмәсе берәүне дә битараф калдырмый. Быел ул тәүге тапкыр алтын бар сынына ия булды. Күзгә күз карап, үтелде кичләр, җаннарны туды сак хисләр, ихласы юлы, танымаганбыз, сагынырбыз дип уйламаганбыз. Сөйгү килде ул, әллә ничака, йөрәккә дәште, гашык бул ярат, ялгыз калмады. Тик күңел камас сине сагынды. Сөйгү килде ул, әллә ничака, йөрәккә дәште, гашык бул ярат, ялгыз калмады. Барлары табылды, тик күңел камас сине сагынды. Çabudan tarttı, akıl tuğlattı, yaşlıkta barda imiş yarattı. Ülkeleri bizdi, bir de bilmedi, uzun yollardan ayırıp gitti. Söygü geldi ul, әллә nişaka, yürekке deşti, gashık bul yarat, yalnız kalmadı. Алия Тухватуллина. Лейла Галиева, эстрадыбызның популяр җырчысы. Заманча стиль, нәфислек, күңел кылларын тибрәтерлек тавыш, булар барысы да аның турында. Imenler koyu tügeli şunu koyu
Ләйлә Ғалиева. Рахмат, Ләйлә. Білесіңіз келсе, Ләйлә бұйылны бірінші тапқыр Татар жыры премиясына ие болды. Біз аны шушы премиясы білән құтлыйбыз. Айдагыз тамыр тапқыр алқышлар. Молодец, хатын қызыл Ләйлә бүтін тұрмышын өзі алып бар, әлі бизнес білән дә шүғылләнә. Бүтін ішні өзі башқара. Әлбет әлі уйлап қына қарағыз, бір қол білән башқара барысында. Бір қол білән ошарға пішірә, бір қол білән қызларының шешләрін үрә, бір қол білән иден юа. Yok, тоқта, нешеп бір қол білән соң, екінші қолы қоя кеткеннен? Yok, сен қызы кіші бір қойда кетмеген, екінші қолында телефон. Ішләгенін түшіріп тұра ол бит блогер. Бик ауыр шол, бик ауырдан келе. Менә күреп торам, ишетеп торам, әмма залда да күп кенә кешеләр ике кул белән алкышламакчы булалар, ләкин менә икенче кулларында телефон булу сәбәпле алкышлый алмыйлар. Алып куегыз телефоннарыгызны, хәзер безгә ике кулда кирәк булачак. Көчле алкышлар Татар җыры фестиваленең даими генераль партнеры Татнефть компаниясына. Татар җыры фестиваленең даими генераль партнеры Татнефть компаниясы 75 еллык тарихы булган Татнефть компаниясы Татарстан икътисады үсеше һәм республика халкы иминлеге өчен эшли. Кыю адымнар зур киләчәккә. Сәхнәгә Татнефть компаниясының генераль директор урынбасары Дамир Фәрит улы Мөхәммәтшинны чакырабыз. Хәерле кич, кадерле җир сөюче милләттәшләр. Бүген бездә зур җир бәйрәме. Шундый матур зал Илһам Шакировның исемендәге җир бәйрәме үзе. И, конечно же, понимаю, что песня всегда находится в душе у каждого человека. В трудную минуту она помогает и в минуты радости, и поэтому она вдохновляет и наполняет энергией жизни. И компания «Татнефть», понимая это все, также проводит сама и поддерживает организаторов больших творческих проектов. Можно просто перечислить буквально несколько таких, как детско-юношеский фестиваль «Страна поющего соловья», этномодерн фестиваль «Каракуз», и, конечно же, это созвездие Йылдызлык и Татар җыры. Нам очень приятно, что в гала-концерте принимают участие участники наших нефтяных фестивалей творческих. И одна из них — это постоянный партнер, участник всех наших культурных мероприятий компании «Татнефть», амбассадор этнофестиваля «Каракуз», заслуженная артистка Республики Татарстан Саида Мухамедянова. И хотелось бы сегодня ей вручить сертификат на дальнейшей аранжировке ее песен и пожелать ей новых творческих успехов. Әйдәгез Сәйдәне сәхнәгә чакырыйк. Сәйдә Мөхәммәтҗанова, Каракуз фестивале амбассадоры. Татнефть компаниясе үткәргән чарада даими рәвештә катнашып килүче җырчы. Шуңа күрә нәкъ менә аңа компаниянең махсус бүләге тапшырыла. Котлыйбыз, Сәйдә. Бик зур рәхмәт сезгә, Дамир Фәритович. Татнефть компаниясы фестивальнең күп еллык дусты. Татнефть татар сәнгатен үстерүдә үзенең зур өлешен кертә. Рәхмәт, алга таба да шулай бергә эшләргә, яшәргә насыйп булсын. Амин. Үзебезнең фестивалебезне алга таба дәвам итик һәм нинди җыр яңгырыячак әлеге мизгелләрдә безнең сәхнәбездән 20 ел тарихы булган җыр һәм башкарыр аны Татарстанның ат казанган артисты Илназ Сафиуллин. Ayrım ütkərilgən şah
Yaşay olmam senden başka. Mine şanam qaytırу Birge şoklar Mine şanam kileru Uzgan vakitlar Min yarattım seni Min yoksunam seni Yaşay olmam senden başka. Köpme dünyada bexetler Köpme dünyada şadlıklar Bir gün kirek mi Bir nida durmay Bayram ötkerdigen şadlar Min yaratam seni Min yoksunam seni Yaşay olmam senden başka. Mine şanam qaytırу Birge şoklar Mine şanam kileru Uzgan vakitlar Min yaratam seni Min yoksunam seni Yaşay olmam senden başka. Min yaratam seni Min yoksunam seni Yaşay olmam senden başka. Min yaratam seni Min yoksunam seni Yaşay olmam senden başka. Татарстан Республикасының атқазанған артисті Илназ Сафиуллин. Руслан Кираметдинов моңлы тавышы эчкерсезлеге белән тамашачы мәхәббәтен яулаган җырчы. Үзендә булган сәләте һәм тырышлыгы аркасында бүген ул Татар җыры премиясе лауреаты. Мәтрүшкәле шәйнең хужи исләрен Кемнәр белеми, кемнәр эчмәгән Мәтрүшкәләр җыеп аланнарда Я кайсы бызына йөрмәгән Мәтрүшкәләр үскән аланнарда Җыям кебек синең хисләрен Мәтрүшкәләр үскән аланнарда Күзләрем тик сине эзләде Мәтрүшкәләр үскән аланнарда Җыям кебек синең хисләрен Мәтрүшкәләр үскән аланнарда Күзләрем тик сине эзләде Мәтрүшкәләр моңлы йөрәкләрдә Чаклы үләннәрдәй тибрәләр Сызылып китә таулар арасыннан Шелтер шишмәләргә иярә Мәтрүшкәләр үскән аланнарда Җыям кебек синең хисләрен Мәтрүшкәләр үскән аланнарда Күзләрем тик сине эзләде Мәтрүшкәләр үскән аланнарда Җыям
Metruşikeli şeyler üstellerde, Güz aldımda şeyge tüslerim. Gipken metruşkenin beylenleri, Yanar David uzgan hislerine. Metruşkele yüzge dolanlarına, Jeyem gibi senin hislerine. Metruşkele yüzge dolanlarına, Güzlerin tiksine izledi. Metruşkele yüzge dolanlarına, Jeyem gibi senin hislerine. Metruşkele yüzge dolanlarına, Güzlerin tiksine izledi. Tatar Jiri премиясы лауреаты Ruslan Kerimedinov. Альберт Валиуллин татар эстрадасына зур ташкын булып килеп кергән җырчы. Көчле тавышы, сәхнәдә үз-үзен тотышы беркемне дә битараф калдырмый. Шуңа күрә ул да бүген лауреатлар исемлегендә. Kişiler hamanda şulay iken, Yıldız sanıgan kişiler de Irak'ta kalgan iken, Irak'ta kalgan iken. Biz yürüyen sukumaklarda ölenler kendini, Gençlikte siyen yarlarını başkalar siyen inedir. Biz yürüyen sukumaklarda ölenler kendini, Gençlikte siyen yarlarını başkalar siyen inedir. Biz yarattın çeşeklerini kıravalar düşüp algan. Süysemi de başkalar bilen yatlarga nasip olgan, yatlarga nasip olgan. Biz yürüyen sokaklarda ölenler kendini, Gençlikte siyen yarlarını başkalar siyen inedir. Biz yürüyen sokaklarda ölenler kendini, Gençlikte siyen yarlarını başkalar siyen inedir. Uyan hislerine düşken sayın, Süyüler sürülgen indi anıtuğuna kıyın, anıtuğuna kıyın. Biz yürüyen sokaklarda ölenler kendini, Gençlikte siyen yarlarını başkalar siyen inedir. Biz yürüyen sokaklarda ölenler kendini, Gençlikte siyen yarlarını başkalar siyen inedir. Gençlikte siyen yarlarını başkalar siyen inedir. Альберт Валиуллин. Барзада хайырлы кештер.
Эльмира Калимуллина, Татарстанның халық артисты. Татар мәдәниятен дөнья күләм таныткан җырчыбыз. Чын мәгънәсендә республика горурлыгы. Бүген дә ул кабаттан татар җырында. Yolundan gider Kişi yazmışın ikinci bire utmila Əvul yığıla qombal basa ol faqat tədəm balası Gülməgə bir astaqlamsa da Bilə bir gün yuğulasın Yağ-yağında күзләр Yalqışqandan күзәтә Әйтерсің бүрелер Ағынғанын күтә Йөрәгендә яралар вакыт белән ямалганнар инде күптән Өмет һәм шик күңелдә елмаю биттә Йөрәгендә сүзләр төзиләр киртәләр Ул аларны ишә бәлки ялгышадыр Бу җирдә гынахсыз адам юк Кулын селтәп юлынан китәр Кеше язмышын икенче берәү үтмиләр Уздырмышыннан һәркем ала дәрес Йөрәге тибә, тимәк түгел өметсез Бәлки җитәр инде беребез дә пак түгелләр Гаепләмәгә Вакыт белән ямалганнар инде күптән Өмет һәм шик күңелдә ялмаю биттә Йөрәгендә сүзләр төзиләр киртәләр Ул аларны ишә бәлки ялгышадыр Монда гынахсыз адам юк Кулын селтәп юлынан китәр Кеше язмышын икенче берәү үтмиләр Уздырмышыңнан һәркем ала дәрес Йөрәге тибә, тимәк түгел өметсез Бәлки җитәр инде беребез дә пак түгелләр Гаепләмәгә Татарстанның халық артисты Эльмира Калимуллина. Шуны әйтергә кирәк, Рәсәй күләмендә безнең милләтебезне таныткан җырчыбыз Эльмира Калимуллина. Шулай әйтегез, алкышлар бүләк итик әле. Молодец. Күреп торабыз бүгенге фестивальгә, бүгенге шушындай зур шарабызга күп кенә артистлар әзерләнеп килгән. Рамил, син ничегрәк әзерләндең бу ел? Һәр вакыттагыча башта инде без костюм сайлыйбыз, аннан соң чәч кистерәбез. Аннан соң инде үзең күреп торасың, сакалны да байгана калдырып булмый, аны да тигезләп җибәрергә кирәк. Синдә ул проблема юкмы инде? Юк, проблем юк анда. Мин, кстати, сакаллар турында әзрәк укыдым да, бер мәгълүмат әзерләп алып килдем. Сакалларның да 5-6 түрі бар икән, оказывается, беләсең. Так, әйдә санап китәбез. Беренчесе аның матур сакал. Менә чыга да әзгенә чыккан. Матур сакал, просто. Кыска гына. Икенчесе ерак сәфәргә чыгып киткән бер капитанский менә шундый сакал. Ерак сәфәргә чыгып киткән. Өенә кайтмаган. Да, шундый бер адашып йөри торган ир кеше. Минем күз алдымда шундук штурвал артындагы корабль капитаны күз алдымда. Вот, шундый, Өченчесе хәзрәт. Менә шундый сакал хәзрәт. Матур гына. Да. Дүртенчесе
батюшканыкі уже. Тоқтаниғалар бірік түгілмі? Жоқ, бір түгіл, батюшканыкі қойырақ бола ол. Сен көргені жоқ ақырсы, да? Бешіншісі бар, міне, плей-оффқа шыққан хоккей ойыншыларынікі кебек. Алар, анда тіш тұрында да айтып бола, конечно, біз сақал тұрында сөйлешеміз. Міне, шундай сақал һәм тағын бірсі бар, тылсымшы. Мысы соңғы стадия. Соңғы стадия, ол шундай нәзік кіне, міне мында хатлы өсіп кеткен, шундай тегәлі қойларға кеткен, міне шундай. Бек загадочный кішілерінікі болайын доланды. Андай вақытта енді оланы алада, кереклі Әпсін түпсін етеді, бұйылны мен де қаттырсам ярары деп, солай өзіне юрый. Яқшы. Білесің Майрат, міне алдағы қатнашушының сақалы да, миығы да жоқ. Әмін аның бар Татарстанның от қазанған артисті деген исімі. Кім турында сөз бара? Әдегіз иқтибар экранларға елап алабыз. Айрат. Данир Сабиров, Татарстанның ат казанган артисты. Универсаль җырчы, җыр, бию, юмор. Барысы да югары дәрәҗәдә. Sizdə kilgən siz ikən, bizdə kilgən biz ikən. Sizdə bizдің kibik ikən, vayı bitmisiz ikən. Sizdə bizдің kibik ikən, vayı bitmisiz ikən. Tuğay, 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 tuğay da sayri turğay. Sayri turğay, qamat şulay bizgə sıqlağa buğay. Sizdə tula bassalarmı, bizdə tula bassalar. Sizdə tula bassalarmı, bizdə tula bassalar. Sizdən işik bizdə şulay jırlaq көңіл aşağılar. Sizdən işik bizdə şulay jırlaq көңіл aşağılar. Tuğay, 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 tuğay da sayri turğay. Sayri turğay, qamat şulay bizgə sıqlağa buğay. Tuğay, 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 tuğay da sayri turğay. Sayri turğay, qamat şulay bizgə sıqlağa buğay. Uyni gali, külli gali, şırlamay turmay gali. Uyni gali, külli gali, şırlamay turmay gali. Şəşək gibi qıdırlardı, boşqa uzdurmay gali. Şəşək gibi qıdırlardı, boşqa uzdurmay gali. Tuğay, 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 tuğay da sayri turğay. Sayri turğay, qamat şulay bizgə sıqlağa buğay. Hacabı mına bu жерінде əzgin alqışlar bolsa, көңіллерек болар еді. Balayda birgə, birgə, balayda birgə, birgə. Balayda birgə, birgə, balayda birgə, birgə. Yazsın idi ömür boyu dağda şulay yürürgə. Yazsın idi ömür boyu dağda şulay yürürgə. Tuğay, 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 tuğay da sayri turğay. Sayri turğay, qamat şulay bizgə sıqlağa buğay. Tuğay, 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 tuğay da sayri turğay. Sayri turğay, qamat şulay bizgə sıqlağa buğay. Зор рахмат. Ярып шықтық. Татарстанның ат қазанған артисті Данир Сабиров. Зор рахмат. Рахмат. Нежейсіз? Құтлайым Данирны. Бойым жеткен жеріні ұбәм. Данир Сабиров. Сау болыңыз, рахмат. Данир, молодец шундай, қоя бойы жете, шуннан ғана ұбы бала. Вообще, Данир юғалып қала тұрғандардан түгіл.
Ул дөресен дә молодец бит менә юморы килеп чыкмаса җырлый, ә җыры килеп чыкмаса юмор күрсәтә. Юк, әтигесе дә монысы килеп чыкмаса, шулай ук югалып калган, янә Теләчедәге концертында күптән түгел халык көлмәгән, вообще көлмәгән нәрсә эшләгән дип уйлыйсыз. Тамаша залына төшкәндә тамашачыларны кытыклап көлдергән. Ну көлдергән. Вот молодец. Вариант? Вот әйбәт подход. Мен белмим, сезнең ничектер, ләкин мин Данирны күргәч, минем аның бер җыры күз алдына килә. Бүген дә исерекми. Ассоциация, Ассоциация шундый. Бу туры килә. Ә менә мине күргәч инде җыр күз алдына һәм башка килә. Син бит шундый тыныч кына, теге тыйнак кына егет, минемчә сиңа Нәфкать Нигъмәтуллин бүтән җырлары туры килә. Берсе теге. Озак торды, атым чапмады. Ай. Шунысы. Туктагыз, ансы аңлашыла. Җегетләр, кызлар, миңа нинди җыр? Белмим, без андый мәгънәсез җырлар тыңламыйбыз, Айрат. Әйдә, дәвам итик. Без дәвам итик партнерлар белән. Матур итеп җырлый алмасак та матур итеп сөйли алабыз. Татар җыры генераль партнеры Татарстанның иң ире төзүчеләре рәтендәге Акбарсдом заманча торак комплексы. Акбарсдом отышлы шартларда фатирлар тәкъдим итә. Проектлар арасында фешенебелле отель мөхитле Мифы премиум резиденциясе, Казан Кирмәне кырыендагы бизнес-класслы Домна Исхаки торак комплексы. Татар җыры бәйрәме белән котлап, теләкләрен җиткерер өчен сәхнәгә Акбарсдом төзелеш компаниясенең вәкиле Гөлия Әдһәм кызы Харисовнаны дәшәбез. Алкышларыгыз. Әйдәгез, алкышлап алыйк безнең партнерыбызга, һәрбер партнерларыбызга без рәхмәт сүзләрен җиткерәбез. Хәерле кич, кадерле дуслар. Сезне Татар җыры фестивале белән тәбрик итәсем килә. Бүген биредә бердәм рух хөкем сөрә. Һәммәбез дә шушы матур музыкаль бәйрәмдә катнашабыз. Акбарсдом үз эшчәнлеген киңәйтә барып, республикабызның һәм туган Казан шәһәребезнең милли казанышларында бик зур игътибар бирә. Без күптән мөһим мәдәни проектларга ярдәм итәбез. Без республикабыз белән бергә үсәбез. Уртак традицияләр һәм мәдәни хәзинәләр белән илебезнең куәтен тоябыз. Бүгенге кич барыбызга да яңа уңышлар өчен илһам бирсен. Амин. Рәхмәт сезгә бик зур. Татар җыры фестиваленең генераль партнеры Акбарсдом заманча торак комплексына безнең алкышлар. Ә хәзер дәвам итәбез. Үз исемен танытып, эстрадада урын алып торучы көчле тавышлы Алинә Кәримова татар җыры сәхнәсендә беренче тапкыр чыгыш ясаячак.
Егерлі тау жиярға кел жиләк жимеш қалды біздің анамызда шиелі тау янар ерек шиелі тау шыраштырды матур яшілер елдесінде гүлбейләңі ятып қалды шиелі тау етегінде гүлбейләңі ятып қалды шиелі тау етегінде шиелі Татар жыры сәхнәсендә тәүге тапкыр Алина Кәримова. Бик зур рәхмәт татар җыры. Рәхмәт кадерле тамашачылар. Алланың рәхмәте булсын. Рәхмәт бик зур чәчәкләрегез өчен. Рәхмәт. Алина Кәримова. Шундый ук көчле алкышлар Татар җыры фестиваленең партнерларына. Игътибар экранга. Оештыручылар Барс Медиа компаниялар төркеме. Тат концерт. Сез яраткан татарча солянкалар, популяр концертлар, сольный проектлар. Булар барысы да tatkonsert.ru сайтында. Роксана радиосы. Без бер дулкында. Даими генераль партнер Татнефть компаниясе. 75 еллык тарихы булган Татнефть компаниясе Татарстан икътисады үсеше һәм республика халкы иминлеге өчен эшли. Кыю адымнан зур киләчәккә. Генераль банк партнер Акбарс банк. Өлкәдә 30 елдан артык эшли һәм 100дән артык төрдә хезмәт күрсәтә. Банкның миссиясе үз клиентлары һәм партнерлары өчен максатларга ирешүдә мөмкинлекләр тудыру. Генераль партнер Акбарсдом төзелеш компаниясе. Акбарсдом заманча торак комплексларда фатир алуга уңайлы шартлар тәкъдим итә. Дом на Исхаки. Премиальная резиденция Мифы. VIP-партнер Кукмара металл савыт-саба заводы. Кукмара вакыт белән сыналган савыт-саба. Автопартнер ТТС Exit Xlantix. Яңа энергия чыганагында йөрүче премиаль автомобильләр дөньясына сезнең ачкычыгыз. Партнерлар Millionaires Home иратлар өчен кием кибетә. Millionaires Home халык бренды. Синең брендың. Совкомбанк Wealth Management привилегиялы клиентларның финанс активларын узак вакыт эчендә саклау һәм югары дәрәҗәдә белгечләр ярдәмендә арттыру урыны. Күзләр офтальмологик клиникалар шелтәре. Күзләрегез сәламәтлеген профессионалларга ышанып тапшырыгыз. Мави шәхсән һәркем өчен аерым зауык белән тегелгән кабатланмас дизайнер киемнәре. Россельхозбанк акционерлык җәмгыяте. Генераль мәгълүмати партнер Туган тел телеканалы. Мәгълүмати партнерлар Татарстан дәүләт телерадио компаниясе. Бер гасырга якын сезнең белән. Татар информ. Татарстанда һәм татар дөньясындагы яңалыклар, сәясәт, икътисад, мәдәният. Tatarinform.tatar сайтында. Китап радиосы. Казан 98.6 FM. Һәрбер игә таныш көйләр, милли моңнар һәм китап. Рөстәм Асадуллин, автор башкаручы һәм һичшиксез соңгы елларның иң популяр хитын тудыручы. Татар җыры сәхнәсендә ул икенче тапкыр.
Исәннәрмесез калдык? Tanışmamlar dalgın sular meni Salmakına ağa dişlerim Şunu dey kişide bülek ettim sima Yaşlığımın güzel hisleri Hislerimin sima dirgen ışın Ökünmeyim kişide ökünmeyim Yuvalı toğlar yoksun olar başa Şulumlarını izle gildim Hislerimin sima dirgen ışın Ökünmeyim kişide ökünmeyim Yuvalı toğlar yoksun olar başa Şulumlarını izle gildim Danışmamlar minin ötkenlerim Danışmamlar yürek sağışım Şolamamlarını künellimden kiler Ötkenlerge kaytıp barışım Hislerimni sima dirgen ışım Ökünmeyim kişide ökünmeyim Yuvalı toğlar yoksun olar başa Şulumlarını izle gildim Hislerimni sima dirgen ışım Ökünmeyim kişide ökünmeyim Yuvalı toğlar yoksun olar başa Şulumlarını izle gildim Hislerimni sima dirgen ışın Ökünmeyim kişide ökünmeyim Yuvalı toğlar yoksun olar başa Şulumlarını izle girdim Hislerimni sima dirgen ışın Ökünmeyim kişide ökünmeyim Yuvalı toğlar yoksun olar başa Şulumlarını izle gildim Yuvalı toğlar yoksun olar başa Şulumlarını izle gildim Yuvalı toğlar yoksun olar başa Şulumlarını izle gildim Бек зор рахмет, тамашашым минем.
шақ екен, қойынлардан яқты мұңы тамам. Қойынлары қой ақ екен, сүйгілі тұлы шақ екен, қойынлардан яқты мұңы тамам. Бұл бит бәкітіні ізлә бәкітігілі, Юклама егет, юклама. Бұл бит бәкітіні ізлә бәкітігілі, юклама егет, юклама. Егіт яна қызыға көз атып, сандуғашлар ері ұзатып, Йылдызлардан енеші сибелер. Егіт яна қызыға көз атып, сандуғашлар ері ұзатып, Йылдызлардан енеші сибелер. Табышалар барылар, қауышалар ярылар, Юк бәғірім, юк бит сені гіне. Табышалар барылар, қауышалар ярылар, Юк бәғірім, юк бит сені гіне. Бәхітіні озып кетермі, бізге бәхіт беріп кетермі? Қойынлардан сыра, қойыннан Бәхіттіні озып кетермі, бізге бәхіт беріп кетермі? Қойынлардан сұра, қойына. Көңілімнің көркем, яулай алмасы беркем, Исімдерін қойып yazылған. Көңілімнің көркем, яулай алмасы беркем, Исімдерін қойып yazылған. Бигзор рахмет. Рустам Асадуллин һәм Сәйдә Мөхәммәтҗанова. Жігітлер, қызлар, білесіз бі нәрсе? Менің Рустам Асадуллин командасында ішлейсіз келе қазір. Неше бала еді? Неше бала? Менің де шой сахнаға шыққаш, нәрсе ішлейсің келе, шуны ішлейсің келе. Міне шой барасың бір заман ақ. Соғынан как будто тамаға ұртып кетеді, ол деп нәрседір ішлер. Иштесіз бі сахнада нәрсе ішлеген? Менімше, меңа қой бір вақыт ол індір сихыр білен шүгілен әкібік түйілі. Юқла енді ненде сихыр. Аның просто үш баласы бар, қаманың нервысы қоқшаған, и все. Мында шығып тынышлана. Мында шыныш, Yok, ғыммен дүрсіңін әйткенде, жерші исте қалсын үшін, яқшы хит жырларғына бұлтыртудан тыш, әлі қойсыдыр яғы біле башқалардан айырылып тұрырға тиеш. Шул вақыт ол халық көңіліне кіріп қала, шул вақыт халық yoратып қабыл еті. Ел сайын эстрадыға дистелеген жерші келе һәм шулар арасынан бары тек бір-икісіңіне халық қабыл еті бала. Біліңіз, дұрыс айтасың, міне халық көңілің дұрыстан да бір нешікте алдап та, һәм сатып алып та болмай. Жырлаушылар хәзер күп, бик күп, ләкин халық мәхәббәтен яклаучы жырчыларыбыз бармак белән санарлык дисәк тә ялгыш булмас. Шулар арасыннан менә
танылганнарын, без белгәннәрен, шушы җырларда үскән җырчыларны югалтканда бик тә авыр. Татар эстрадасына 2025 елда зур югалту килде. 40 елдан артык татар җыр сәнгатенә хезмәт иткән яраткан җырчыбыз, Татарстанның халык артисты Резида Шәрәфиева арабыздан китеп барды. Кайчандыр Резида татар җыры сәхнәсендә балкыган иде һәм тамашачыны һәрвакыт көчле алкышлар белән кабул итә иде. Көчле итеп алкышлыйк әле, хөрмәтле тамашачылар, әлеге алкышлар Резида бүген синең хөрмәткә. Татар җыры сине бер кайчанда онытмаячак. Рухы шат булсын. Һәм инде әлбәттә якыннарының зур кайгысын уртаклашабыз. Бүген әлеге залда әнисе Рәйхана ханым һәм якыннары да бар. Резида Шәрәфиеваның иң популяр җырлары бүген артистларыбыз тарафыннан татар җыры сәхнәсендә яңгырыячак. Сәхнәдә Эльмира Калимуллина, Алина Каримова, Алия Тухватуллина һәм Зөлфирә Мирзаянова.
Ахырый мұңлы сірге тулы соғыштан бар көрем. Бір туптырып қарадым, еркелерің назладың, көзі нұрларың алып келді миңа сүйу назларың. Бір туптырып қарадым, еркелерің назладың, көзі нұрларың алып келді миңа сүйу назларың. Бір туптырып қарадым, еркелерің назладың, көзі нұрларың алып келді миңа сүйу назларың. Бір туптырып қарадым, еркелерің назладың, көзі нұрларың алып келді миңа сүйу назларың. Яни уйлама, хатларда юллама, көтәм мин тик синең килүең. Күңелдә якты хис, көтәм мин иртә кич, сагындым елмаеп көлүең. Югызма өмөтем, мин синең бәхетең, соң димәлегә соң түгел. Күңелем түрендә, хыялым күгендә, мин якты йолдызым син бүген. Югызма өмөтем, мин синең бәхетең, соң димәлегә соң түгел. Күңелем түрендә, хыялым күгендә, мин якты йолдызым син бүген. Күңелем түрендә, хыялым күгендә, мин якты йолдызым син бүген. Мин якты йолдызым син бүген. Татар жыры сәхнәсендә Резида Шәрәфиеваның иң популяр жырлары яңгырады. Айдар Галимов Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты. Татар жырының абсолют рекордсмены. Инде 26 ел ул фестивальнең иң топ артистларының берсе. Болашақта қалды қуршақлар, сен бөлек кеткен. Ақ бантлар шәшләріме үріп, мәктәпкә илткән. Сизмидә калганмын гомерләр, шулай тиз үткән. Йөрәк җырын кызым канатын, үзәл кош икән. Әти кызы теләр миңа, горурлыгым арта күңелдә. Кызым диләр, синең үзең төсле, мин шул сүздән бәхет күрәмдә. Әти кызы теләр миңа, горурлыгым арта күңелдә. Кызым диләр, синең үзең төсле, мин шул сүздән бәхет күрәмдә. Сагынып баганны уйларым, юлларда үткән татлы йокым
Айдар белән бергә бүген татар җыры сәхнәсендә аның кызы Айгизә Галимова. Рәхмәт, кызым. Рәхмәт. Чынлап та балаларыбыз бездән ниндидер үрнәк алсыннар иде. Алар инде үз чагында безнең горурлыгыбыз булырлык булсыннар иде. Ала берсе качандыр без әти-әниләр, әби-бабайларның аларга тугры булырга тырыштык. Менә шул инде дәвам итә. Тарих дәвам итә. Татар җырының тарихы да дәвам итә, дусларым. 26 елы булган матур bir тарих, ул тарихны без бергә булдырдык, бергә барыбыз да бергә уйлап карасаң шулай бит, дусларым. Һәрберебез үз урында, һәрберебезнең өлеше бар. Тамашачылар, әлбәттә оештыручылар, әлбәттә җырчылар һәм гаять шундый зур бер тарих ул инде безнең җырлар. Шушы 26 ел ичендә күпме җырлар яңгырады. Ул җырлар киләчәккә әле барып җитәрләр, алай берсе. Мин инде үземнең элегрәк башкарылган җырларымның берсен быелгы татар җырына алып кайтасым килде. Яңартылган вариант итеп. Айрат Набиев көе һәм бәзме Роберт абыйның рухлары шатлансын. Роберт Миңнуллин шигыре. Бер генә күрдем. Күрдем, шунда ук күңелгә кердем. Мин бит сине гомеремдә бер генә күрдем, шунда ук күңелгә кердем. Сиңа гашык булуымны калдым сизмидә, башларымны газапларга салдым син нигә. Сиңа гашык булуымны калдым сизмидә, башларымны газапларга салдым син нигә.
Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты Айдар Галимов. Айдар булсын да бүләкләрсез һәм чәчәкләрсез калсын диде. Кычаклашулар, үбешүләр, татар җыры. Монда ярый. Айдар Галимов татар җыры сәхнәсендә 26-нчы тапкыр. Рәхмәт, Айдар абый. Айдарны әле без Россия Федерациясының атказанган сәнгать эшлеклесе исеме белән дә котлый алабыз. Быел аңа әлеге лаеклы исем тапшырылды. Менә 26 елын инде татар җыры сәхнәсендәме, ничә 40 елдан артык гомумән сәхнәдә җырлый. Һаман япь-яшь. Инде менә аның җырларын тыңлап үскән без балалар уже картайышып беттек. 40-тан узып китте. Айдар абый һаман яшь. Ул беләсең, ул дөрес туклана, ул ППда. Шуңа күрә Айдар Галимовтан яңа ел табыны ризыклары исемлеген хәзер үк язып алыгыз. Так, майонезсыз оливье салаты, парда җибеп пешкән ак дүге һәм шампан шәрабы шишәсенә тутырылган шишмә суы. Яңа ел табыны әзер. Әйбәт икән. Әйбәт, Бигрәк бу экономный, бу папагана түгел, экономичный бу. Менә беләсең килсә, синең яраткан җырчың бар бит инде, Фирдус Темаев. Фирдус Темаев быелны яңа ел төнендә Сабан туясы икән. Сабан туе ничек була инде ул яңа ел? Белмим ничек буладыр, но менә бер пәри туена әйләнә инде тагын. Давай вперед дип бөтен поселокны уятмакчы була икән. Менә миңа аның шундый психлыгы, теге дрилдәп кычкырып, оливье салатларына питардылар куеп шартлатты банда менә шулай. Шулай дип уйлыйсың. Ат души булачак дип уйлыйм. Ат души. Элвин Грей быелны бик каты тырыша икән, күп кенә җырчыларга кыйбатлы бүләкләр алган ди. Бу шул бүләкләрне җырчыларга таратып җөрмәкче була шул җырчыларның берсе Асаф Алиев ди. Асаф абый моны белеп алган да, хәзер миңа килсә, минем трамвайчы кыз җырын урлар дип, Элвинга әйткән, килеп җөрмә энем җәме дип әйтә ди. Элвин килмиме соң инде? Элвин барган. Шуңа күрә трамвайчы кыз җыры белән татар җыры сәхнәсендә Элвин Грей дип уйлый күрмәгез. Булачак, ну соңрак булачак. Иртәрәк. Бу җырда. Просто трамвайчы кызны җырлый дип шатландылар. Шуңа шатланганнар бикән. Ярар. Хәзер менә сәхнәгә Алла бирсә Иркә чыгачак. Менә Иркә яңа елга үзенә бик кыйбатлы, мощный бер бүләк уйлап чыгарган. Димә? Менә ләкин менә шушы бүләкне кем бүләк итүен әле уйлап чыгармаган пока. Ничек уйлап чыгармаган? Кыш бабай бүләк итә. Кыш бабайга хатны язасың да иреңә тоттырып куясың. Все, хатын кызлар нәрсә эшлисен белә, ә без әйдәгез экранга карыйк. Иркә, Татарстанның һәм Башкортстанның атказанган артисты. Популяр җырчыбыз 2нче дистә лауреат исеменә таба бара. Яратышкан
малайлары, хулиганнар болып өскен шын татар малайлары. Біз ауылдан ауылнықы, шул ауыл малайлары, хулиганнар болып өскен шын мишер малайлары. Біз ауылдан ауылнықы, шул ауыл малайлары, барнан сәден қызып топқан шын мишер малайлары. Татарстанның һәм Башқұртстанның атқазанған артисті Ирке. Бірінші тапқыр татар жері сәхнәсінде 2005 елда аяқ басқан Ирке бүгін ең оңышлы проектларының бірсі. Ой, білем екен. Рахмет қоза! Рәхмәт шәшәкләрегез өчен, рәхмәт көчле алкышларыгыз өчен. Монда чынлап та сезнең энергиягызны сизәбез һәм тоябыз. Казан, ничек кәефләрегез? Кызганнан кыза бара һәм инде күреп торасыз музыка уен кораллары. Тире тавыш, барысы да җанлы, барысы да тире һәм шуңа күрә монда бүген икенче төрле мөхит. Татар җыры бәйрәме алга таба дәвам итә. Һәм берничә секундтан, берничә мизгелдән әлеге сәхнәдә сез тагын бер лауреатны күрә һәм ишетә алачаксыз. Әлегә тагын бер тапкыр алкышлап алыйк, чөнки сәхнә артында барлык артистлар, барлык җырчылар, барлык лауреатлар сезне бик яхшы ишетә. Без дәвам итәбез. Марат Яруллин популярлыгын интернет мәйданчыкларындагы миллионлаган тыңлаулар исбатлый. Яшьләр арасында аеруча танылган җырчы. Бүген дә безнең белән.
sakır erep sen yarattın niga Min yarattım niga Taşlar gitten dinle Süyüttü dinle Küngülge yarana salıb yürüyme Hislerim sürülmez Buran kışı jitmez Benim yangan merhametle sündürürge Marat Yarulлин. Молодец. Marat, yarıma kiri şıksam. Marat. Tağın bir şeşke var. Marat. Hadi biz alkışlar böyle gitigele. Marat Yarulлин qabattan sahtaga şapırık. Tatar Jiri Festivalining general bank partneri da barıgızga da hayırlı, emin, matur kişiler tilab qala. Ham ko'pgina kundalik masalalarni bank kartasi bilan da shishib bo'la degan xabarni jetkira. Akbars Bank'tan Tatariston Respublikasida yashovchi kartasi
финанс һәм социаль функцияләрне берләштерә. Ул Казанда муниципаль парковка өчен түләргә, юл өчен билет сатып алырга, транспорт һәм уку карталарын тулыландырырга, социаль ярдәм чараларын сайларга, түләүсез юридик ярдәм алырга, өлкән буынга дәресләргә язылырга һәм башка бик күп нәрсәләрне гамәлгә ашырырга мөмкинлек бирә бик беләсегез килсә. Бу сервисларның барысы да бер мобиль кушымтада. Барысы да бик җиңел, уңайлы. 30 елдан артык тарихы булган Акбарсбанк республиканың финанс өлкәсендә алдынгыларның берсе булып тора. Татарстан Республикасында яшәүче картасы флагман продукт ул татарстанлыларның тормыш сыйфатын яхшырту өчен комплекслы чишелеш тәкъдим итә. Алкышлар тагын бер тапкыр Татар җыры фестиваленең партнерына һәм чираттагы лауреатына. Татьяна Ефремова, эстрадабызның иң халыкчан һәм моңлы җырчылары рәтеннән. Үзенең тавышы һәм харизмасы белән ул да быел татар җыры сәхнәсен бизи. Булат, biz заманча булдыра алмыйбыз дип уйлыйлар ахыры. Нишләп булдыра алмаска? Рамай, давай!
сен түз аласың ба? Суда, суда, суда ез аласың ба? Көрмей түзәлін әсіз түз аласың ба? Суда, суда, суда ез аласың ба? Мен сені көрмей түзәлін әсіз түз аласың ба? Суда, суда, суда ез аласың ба? Мен сізді көрмей түзәлін әсіз түз аласың ба? Суда, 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 суда. Татьяна Ефремова. Рәфис Калимуллин, һәр җырчыга энергия тарата торган артист. Куйган максатына ышанычлы адымнар белән алга баручы җырчы бүген Татар җыры фестивалендә.
Рафис Калимуллин. Алмаз Зөлфира Мирзаяновлар. Сәхнәдә бердәмлек һәм мәхәббәт күрсәтүче гаилә дуэты. Күңелгә ятышлы җырлары белән тамашачы мәхәббәтен яулаган җырчыларыбыз бүген татар җырында. Hayırlı kişi istemesiz. Jırısız kalır cihan Şeşlerini sağınıp jili yılar Seni görme yerge yoksun ola Sağır silbi yanar yıldızlar Seni görme yerge yoksun ola yanar yıldızlar Sen bulmasan boş kalır cihan Dertlerini sağınıp jir yılar Seni görme gece yoksun ola Sayar sizi nazlı safnurlar Seni dağılmışa geri gider Koyar sızıran nazlı safnurlar Yedim kalır cihan Gözlerini sağınıp kök yılar Ul çağında sürmüşler seni dime Seni bulmasan ellerin bular Ul çağında sürmüşler seni dime Seni bulmasam ellerin bular Seni bulmasam ellerin bular Sen bulmasan ben de bulmayayım Bilip taşlamayayım Zor rahmet sizge. Siz bulmasağız biz de bulmayız hürmetli yaratkan tamaşaçılarımız jırının avtorları Milevşe, İdiyatov Remziye Kadir Hakıbı Sen bulmasan degen gajayip motor jırını bizge icat ettiler. Dürüstten de tamaşaçısı bulmasa, jırlarını yazı birişi avtor bulmasa, jırşının bir kimge keregi var. Rahmet sizge bizni artist itip sahnede tutkanınız için. Hem tağın Allah'ı buyursa bir 24 yıllardan sonra hatırlıyorsun mu? Unutmadın mı bizni deyip hürmetli tamaşaşım deyip jırlarga nasip olsun Allah'ı buyursa. Yaşasın Tatar jırı, yaşasın bizim milletimiz, yaşasın bizim tilimiz. Tatar jırı illige kimler kilige planlaştıra kul çabuk zeli. Aydar Demirbay'ın ki Barata bir Kabirov sözlerden sonra hatırlıyorsun mu jırı? Kişilerini hatırlıyorsun mu? Kaynar hislerini soğutmadın mı? Neresinde de yaşlık isen mi? Hatırlıyorsun mu?
Мирзаянова. Менә һәрбер жавапсыз мәхәббәт, айрылышу, яисә проблемалар турында җырлаган җырчыга бер шәй ишеп киләләр диясе киләме? Чөнки без татарлар bütün проблемаларны, bütün сырхауларны шәй ишеп юкка чыгара алабыз. Чөнки менә давлениең күтәрелсә, яшел шәй эчәсең дә әйбәтләнә. Давлениең төшсә, кара шәй эчәсең дә әйбәтләнә. Күтәрелә. Ага. Солкын дигән нәрсәсе шул шәй эчәсең дә шулай хәлең яхшыра. Я булмаса менә кунаклар чакырасың, кунаклар белән матур ха-ха-ха утырасың да, бер заман китми башлагач нәрсә эшләргә кирәк Гөлнуз? Аласың да шәй чыгарасың. Алар китми. Аннан нәрсә эшлисең? Аннан нәрсә эшлисең инде? Аннан соң бер нәрсә эшләмисең, шунда тугыланып җырлыйсың. Минем балачак искә төшә. Менә шулай кунаклар килгәндә әнидән килеп шәй сорасаң, әни ничектер как будто не от души ясап бирә иде шәйне. Ясап бирә иде ул, но биргәндә менә шулай мәш дип бирә иде. Менә шулай мәш дип. Юк, әниләрнең шәй эчәсеңме, эч дип әйтүләр, шундый угрожающий яңгырыйдыр ул, хәтерлисезме? Әле теге эчмәсәң, теге бик тартылып утырсаң, теге эчсәң, эчмәсәң, эч дип әйтәләр. Ансы ашау турынданың. Ансы ашу чыкканда тегендә дә монда туры килә. Мин әйтәм, Гөлназ, безне гомер буе шулай алдап үстерделәр. Әйдә тиз генә аша бетер дә, аннары тегендә барабыз, аша бетер дә, менә моны алабыз. Кая барабызсың дип сорагач, абзар артына дип узаталар безне. Кайчан дигәч, кызыл кар яугач, гомер үтте шулай. Юк, әле иң куркынычлы беләсеңме нәрсә иде? Барасың кунакка, теге нәрсәдер эшлисең, әниң дисең, ачулана алмый, һәм ул тешен кысып кына сиңа карап, "Йой, утыра" да. Өйгә кайткач, син йокларга ятасың, һәм ул шок синең бүлмәңә йөгереп керә, сине бәргәли башлый. Теге кунактагы үзеңнең әйберең өчен, Аннан соң бу отсроченный платеж кебек була инде. Ага, бар иде анда чаклар. Тагын бер куркынышы бар әле. Әниең сиңа менә шулай өйдә бер тапкыр әйтә, икенче тапкыр әйтә, өченче тапкыр әйткәндә, уже жүгерә башлый сиңа таба. Менә ансы куркынышы. Тапочка тотып йөртүгә. Син дә шулай үскән кара. Син дә шулай үстең, мин дә шулай үстем. Залдагыларның да күбесе шулай үскәндер дип уйлыйм. Һәм чираттагы лауреат та нәкъ шулай үскән. Шәрәпҗан да шулай үскән. Шәрәпҗан һәр тамашачының йөзендә елмаю уятучы уникаль артист. Юмор, стиль, харизма булар барысы да ана хас сыйфатлар. Бүген ул татар җыры лауреаты исеменә лаек булды. Җитте Җәмилә, китте гайда биргә. Җитте Җәмилә, китте гайда биргә. Җитте Җәмилә, китте гайда биргә. Ручки кула! Җитте Җәмилә, китте гайда биргә. Җәмилә.
Tatar jiri sahnasında Sharapjon. Rahmat şaşaklarınız için. Aydagız tağın bir tapqır alqışlayıq Tatar jiri laureatı Sharapjon. Onun bir qatı шығып, ikinci tapqır sizin aldığınızda көрінәсі келген еді. Sharapjon, rahmet. Bugün bарлық артистлар да sizin aldığınızga шығарға тілі, тезірек шығыш ясарға тілі. Çünkü сәхне артында бек көп артистлар һәм аларның барысының да өз вақыты. Sizden күчле алқышлар, bizden Jir бәйрәме, hürmetli тамашачылар. Gülnaz Asayeva, Башкортстанның атказанган артисты. İjаты üstünde daimi iş алып барган Gülnaz bugün festivalimiz sahnəsində. Hayırlı olsun kişiler, isenler mi siz Hasan? Almasa tuşular kilgen, ölçevleri var miken? Ecəlge daru var diler, mehabetge var miken? Alma kisem, almanın tügeregin. Hazır niwi var mı diken, mehabet tügeregin. Hay dililev, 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 hay dililev, dililev, lev. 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 Alma püşken, üzülüp düşken, tügersin başı dişken. Matur yigit saylı saylı, şaşlarıma ak düşken. Alma alırsın eli, almay kalırsın eli. Çok yigitler saylap yersem, yalnız kalırım eli. Hay dililev, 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 hay dililev, dililev. Hey, hay dililev, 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 hay dililev, dililev, lev. Hay dililev, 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 hay dililev, dililev, lev. Hay dililev, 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 hay dililev, dililev, lev. Alma şişkesi dirili, başkalarga gözde salmayayım sizni görgende birili. Aği dilinin aryağında atlar işirse giydi, iyileşekte birge birge ömür geçirse giydi. Ay dililev, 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 ay dililev, dililev, lev. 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 Asayeva. Нурминский, рэп башкаручы. Рәсәй күләмендә күпчелек яшьләрнең топ кумиры. Үз стиле һәм ихласлыгы белән миллионнарның йөрәген яулаган артист. Быел ул татар җырында беренче тапкыр. Хәлләр ничек? Кәефләр әйбәтме? Кайттым сагынып. Киттек бергә. Киттек. Кайттым сагынып авылыма зур шәһәрдән. Сәлам, сәлам, барлык күргән белгән. Кунаклар кайткан
Көрініштер бойынша қойылған планар, бекзір санар Барса китаптағыша Түркім көші қояды шаба Барсы заманша Тек көңілділі ауылдағыша бір мұнша миңа бір мұнша Кәрізлі бол білән сүті шәй татарша бір мұнша миңа қазір бір мұнша Кәрізлі бол білән сүті шәй татарша Қойдым сағынып ауылым азыр шәғірден Сәлем, сәлем, барлық көрген білген Қонағлар қойған дипары көрші тәрәзеден Өзі біздікі мен туып мұнда өскен Дауыс батыра! Эй, эй! Яқшы! Оу, оу! Мен марахат мұнда Шыздағы ұрман Қолада юғалар Қоядыр юғалған Тамырлар жібәрір едім Оғаш сыман Өсір едім бек зор болып көрірлік хауада Ұсайды ярадым қына Қойнын арадым қына Басыларын юғаларым Сені кебіп құжақлап Ұсайды ярадым қына Қойнын арадым қына Басыларын юғаларым Сені кебіп құжақлап Құлар, құлар Ұсайды ярадым қына Эй, эй Ұсайды ярадым қына Қойдым сағынып ауылым азыр шәғірден Сәлем, сәлем, барлық көрген білген Қонақлар қойған дипары көрші тәрәзеден Өзі біздікі мен туып мұнда өскен Қойдым сағынып ауылым азыр шәғірден Сәлем, сәлем, барлық көрген білген Қонақлар қойған дипары көрші тәрәзеден Өзі біздікі мен туып мұнда өскен Эй, эй! Рахмет Бекзор! Нурминский татар жыры сәхнәсендә. Шо сикірді, бұлар қайтып бар. Бірінші тапқыр бет әлі. Бірінші тапқыр татар жыры сәхнәсендә. Айдағы залқышылық тағын келсін. Әйбәт бет. Бірінші тапқыр екені көрінейін дейме, бар ба? Енді мұнда бетінде экспода бір кіші де сұрағаны yok әлі, қоларыңызды көтәріңіз. Мұнда зотлы халық отыра, Гүлназ. Olsun, onlar zotla itib көтәреләр Бұлай ғана айтырып Зотла итеп күтәреп була бит. Юк, беләсең нәрсә әйтәсем килә? Татар җыры фестивалендә һәр вакыт яңа форматка урын бар. Менә шунысы сөендерә. Ел саен фестивальнең аудиториясе киңәя, яңа җырчылар өстәлә, тамашачылар саны арта тора. Шулай итеп, фестивальнең масштаблары елдан-ел киңәя. Аллаға шүкір дейірге керек. Не үшін кеңейе? Чөнки татар халқы татар жырынан башқа біріншікте яшай алмай. Татар жыры һәр біріміздің көңілләрендә, татар жыры һәр біріміздің радиоприемникларыбызда, һәр біріміздің гел тыңлап торасы килә дип беләм мин, мәсәлән. Һәм җырлап та куябыз әле кушылып. Җырлап та куябыз кабы Әйдә шуны тикшереп карыйбыз хәзер. Монда хәтта килгәч менә монда меңләгән тамашачы белән яхшы гына бер караоке батл ясап алабыз. Бездә Нурминский кебекме? Юк. Әйтегез былай торабыз. Менә безнең зал тип-тигез итеп эшкә бүленгән шулай бит. Мин аламны шушы якны гына син, урта якны син айдыра. Теге якка китеп бар һәм һәр бер командага үзебездән бер җыр сайлап алабыз да шуны үз командаларыбыз белән җырлап карыйбыз. Кем җиңә шул нишләр? Җырлыйбызмы? Безнекеләргә әйтергә дә куркам, алар теге җырламый торганнарга охшап торалар. Синекеләрме? Әйе. Ну җырлатып карарбыз. Үзеңә булсын алайса. Алайса синекеләр бик җырлый торган инде. Минекеләр вообще җырлый торганнарга охшаган. Әнә, күрәсеңме? Юк, әйдә нинди җыр эләгүгә карап инде, әйдә сайла җырны. Минем җыр булыр Әлдермеш. Вот, миңа бик ошый. Да, шәпиме? Синекеләргә дә бик ошый. Әйдә башта минеке. Давайте, пожалуйста. Ничисәң? Иңә кайтты. Алай демей. Жырламыйм. Тукта, Гүлназ, подожди. Давай еще раз, транслируй. Уфтанма жырлыйсың.
Юк, безнең уже әлдермеш сайланган гафу итегез. Уфтанманы Салават абый белән җырларсың, яме? Минем белән пока әлдермеш. Булмый инде булмагач, абый җаным, не пойдет. Давай, әлдермешне сүзләрен бар даже безнең. Менә карагыз, давай. Моннан кайтам әле. Әлдермешкә. Шмәгә. Шишмәгә. Ну, браво, кул шабый гали. Әйбәт, конечно. Әйбәт. Беләс, мин булдыра алмастар дип уйлаган идем Айрат белән. Алар туктый алмыйлар әнә. Монда Айрат туктады, алар туктый алмый. бу конкурсны тәнәфескә хәтле ясарга. Монда тәнәфестән соң туктатмый торган әйбер уже монда уже. Юк, әйдәгез, мин дә сезгә сайладым шундый җыр, име? Беләс, туктале. Бер генә секунд. Безнең менә бу өстәгеләр нишлиләр? Алар утыралар. Біз кайсы командага? Алар хор. Әйдәгез, сез бэк вокал ярыймы артта? Бэк вокал. Сез просто дип торыгызмы? Өстә. Ярыймы шуны матур. Биргә тиешләрме шулай? Солистлар аста. Солистлар аста, әйдәгез бергәләшеп, без беләсез нинди җырны сайлыйбыз. Бүтән кеше дә бу җырның сүзләрен белә, хәтта аны рус милләтеннән булган кардәшләребез дә рәхәтләнеп кушылып җырлыйлар. Туган як җыры. Да? Үзебезнеке бит, име, җырлыйбызмы? Әйдә инде. Тирләп чыктым, алкышлап алыйк әле җырлыйк диеп, әзин булар алдында. Менә күрәсез, җырлыйбыз диләр. Җырлыйбыз диләр әйе. Сүзләр чыкты. Әйдә. Киттек. Талпын. Бер генә проблема бар, мин җырлый алмыйм. Син җырлый белмисең. Җырлый аласың син, но җырлый белмисең. Ну, әйдә җырлыйбыз барбер. Әйдә, мин булышам. Талпына күңел, талпына ашкына. Ярсуымны түз. Түз генә. Кайынлыкта. Әйбәт. Мәдәният министры да безнең белән кушылып җырлап утырды. Без күрәбез, без ишетәбез бөтенесен. Бик әйбәт. Белмим, мин Иван Михайловичның җырлаганын гына ишеттем. Син моннан яңгырап тора. Менә мин сезгә карап торам, сез бик хәйләкәр булып чыктыгыз, әйме? Любой кеше белә торган җырны алдыгыз да җырладыгыз. Хәзер мин үземнең яраткан җырны җырлап карыйм. Нурминскийны кымы? Юк, Әлфинә апас һәммәнең онытмаган дигән җыры. Шуны җырлыйсыңмы? Әйе. Әйдә, алайса Әлфинә апа кебек җырла син аны. Әйдә, мин Әлфинә апа тавышы белән сез кушылып җырлыйсыз. Килештекме? Бу командаларны уздырып карыйбыз. Ничек тавыш белән? Бу Әлфинә апа командасы була бу. Әйдәгез, 3-2-1 киттек. Unutmagan ol meni unutmagan Җылы Йөрәгемне саклаган. О, минекеләр белә. Менә, пожалуйста. Unutmagan. Әйбәт. Ничектер арттагы рәтләр синең Әлфинә апаңның җырын беләләр. Алдагылар что-то как будто онытканнар менә. Юк, алар ялтылар Юк, җырларга. иң яхшылары балкон иде, икенче кат, чөнки алар дигән дип кушылып Юк, утыралар. тукта, минем бер сорау туды хәзер. Нишләп сезне бактаганда гына сез тавыш бирәсез? Концерт бара, без монда сөйлибез, Нигә тырышабыз. сез концерт буе кычкырып утырмыйсыз? Дип. Чөнки Айрат, син аларга 3 сәгатькә беренче тапкыр игътибар иттең. Да. Әйдәгез әле яңадан. Балкон сез куйын! Монда точно олимпийский. Астагылар уйлап куйды. Ого, монда балкон да бар икән ди. Алар әйтеп, икенче елы без шунда утырабыз ди. Арзанрак булыр дип уйлап куйдылар. 2000-нән генә билетлар тоже бар, что ли дигән булыр. Беләсезме, әйдәгез җырларга әйләнеп кайтыйк. Хәзер яңгыраячак җырга бөтен зал кушылып җырлап утырачак. Чөнки бу җырны заманында халкыбызның яраткан җырчысы Хәния Фәрхи Биктахирова Данив Шәрәфетдинов белән җырлап популярлаштырганнар иде. Ышан бары йөрәк авазына, юк сүзләргә зинһар ышанма. Башкарыр аны Данив Шәрәфетдиновның улы Динар Шәрәфетдинов. Каршы алыгыз.
Татар жыры сәхнәсендә Динар Шәрәфетдинов. Бик зур рәхмәт. Чулпан Юсупова, Татарстанның ат казанган артисты, моңлы һәм гаҗәеп көчле тавыш иясе. Елның төп музыкаль фестиваленә ул да быел үз өлешен кертә. Чулпан Юсупова. Эльмира Нагимова, эстрадабызда үз урынын, үз тамашачысын булдырган җырчы. Татар җыры фестивалендә аның тәҗрибәсе зур.
çiçeklerim bu yanımda okuğuna Çilekli çileklerim senin ışığında Jeydim bakşada çileklerim bu yanımda okuğuna Çilekli çileklerim Varlık enerjide meli Ağında qarasında Qarmağında qara gözün Yeregim parasında Varlık enerjide meli Ağında qarasında Qarmağında qara gözün Yeregim parasında Nay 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 Qarlığандай qara gözün Yeregim parasında Qarlığan enerjide meli Ağında qarasında Qarlığандай qara gözün Yeregim parasında Qarlığanday qara gözün Yeregim parasında Nay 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 Бик зур рәхмәт. Эльмира Нағимова. Әйдәгез алкышлый торыйга Эльмираға чәчәкләр биргән арада. Ә бит бүген бүтән артистларга да чәчәкләр бүләкме? Сөйләшәбез, вакыт бара. Әйе. Хәлләрегезне сөйләп. Юк, ул асты сорашагыз, син кемлә торасың, кая торасың? Точно орындыңмы син? Ага, рәхмәт. Эльмира Нағимова. Mesela dесеңізде гүл мақтау сілеріне шулай бит Эльмираға 2 бала десе, ижадқа да балаларына да вақыт таба. Балаларға күпме вақыт керегенін сіз енді білесіз. Шулай бит тәрбиелейсі, үстіресі, киіндіресі, жуасы, ашатасы, тігісі, мыңсы, дәріс хәзірлейсі һәм башқалар. Біз Рамил, сен әліге білмейсің, ол дәріс дегеннен, ол дәріслерді вообще асап бітіре тұрған түгел. Анда нәрсе бергенлерін өзлері оқып шықсалар, өзлерінен сұрап қарар мен, конечно, вообще әлі нендей көнігілер бар. Әлі нендей түгел енді, Айрат. Просто сикшә білмейсің сенен. Нишек инде, менә әйтә алайса, иң гадиен әйтеп карыйм, мәсәлән, иң гадиен. Айратта 5 пирожки бар, әйме? Ул шуның икесен Рамилгә бирәчәк. Айратта ничә пирожки кала? 3. Дөрес түгел. Айрат бер кайчанда бер пирожкины да бер кемгә дә бирмәячәк. Бирмим, конечно. Ничә бирим мин аны? Менә тагы менә шушындый бар. Так, кәрзиндә 5 алма, 2 банан. Сорау, кәрзиндә барлыгы ничә груша? Мәктәп китабымы? Әйе. Бу база бит бу. База. Әйтегез, мен сезгә бер җайлылыгына биреп карыйм. Самолетта утырасыз сез. Сезнең артыгызда ат, алдыгызда автомобиль. Сораусыз кайда? Сез кайда? Ой, Рамил, бу кешенең хәле бик авыр, конечно, авырдан. Карусель бу. Карусель. Әйдәгез дальше киттек. Менә монысын шишеп карагыз. Алиянең ире Марат бар. Ул водитель булып эшли. Алия тиздән Балига китә. Сорау. Марат бу тормышта Рөстәм барын чамалыймы? Туктале, бу бит нидән түгел, китаптан түгел, бу бит. Бу бит Макстагы кызлар чатыннан икән. Вот, шулай дигән. Менә тагы менә монысы бар әле. Рөстәм Асадуллинның авырлыгы 75 килограмм. Вадим Захаров 15 килограммга зуррак. Элвин Грей яңа җыр яздырган. Хәзер сәхнәгә кем чыга? Менә моңа мен җавапны беләм. Ул экранда булачак. Әйдәгез карыйк.
Илнат Фархуллин, Татарстанның ат казанган артисты, автор башкаручы, күп кенә хитлары белән тамашачының күңелен яулады. Бүген дә ул татар җыры сәхнәсендә. Hayırlı kış kazan. Mayayında gülen gittim. O aşkı şekli hıllandışlar. Silmini müsülmesimede silmikini yazmışlar. Mayayında gülen gittim. O aşkı şekli hıllandışlar. Silmini müsülmesimede silmikini yazmışlar. İniş taşı bakanda hoş izlem ay ayında sandı başlar özet özet sayırlara bayında mayayında büleyinde o aşı şekli yıllandışlar silmini üstüne silmikini yazmışlar mayayında büleyinde o aşı şekli yıllandışlar silmini üstüne silmikini bunlar ne kadar Sarı kıyaşı balkaganda salkın iniş boyunda Kölekler balkanganda Kevler iken oyunda Mayayında gülen o aşı şekli yılandışlar Güzeli üstüne zümrütte Kuşasınları yazmışlar Mayayında gülen o aşı şekli yılandışlar Güzeli üstüne zümrütte Kuşasınları yazmışlar Nişek son ses Bıyaklar burada seni döveli Ortaklar sana Mayayında güle gittim Vahşi şekli hıllandışlar Güzeli üzülmesim Kuşasınları yazmışlar Mayayında güle gittim Vahşi şekli hıllandışlar Güzeli üzülmesim Kuşasınları yazmışlar Güzeli üzülmesim Kuşasınları yazmışlar Narman İn motorları, in şiberleri bugün burada şılgan. Yaşasın Tatar Jırı. Koytaramandi fatlar yazıma Günler tügel aylar ötteler Emme yollarım sana iltmişem Yaraklarda alıp gittiler Beri koymasa erkeğleri kaydırmaz Utanına söndermişen ilerim Seni gözlerimde kaybolmazsam İşerliğine erkeği rafuyi Kötüsündür seni mine kaytardı Teze
тамашасыңды күзгі желлер тәрәз баққанда бір қоймасам әндейді қайтарма отанымыздың бірнеше билігі сеніп те қайталамасам кешір мені әнекәй ғафури күтәсіңдір хатташушы келсе құш тілідай сәлем бардыр дейіп барды болмастан үміт етесіңдір бәлки әлі өзі қайтар дейіп юлына жырап әнкәй қайтар юлына отанымыздың бірнеше билігі жошы юлына бағынып сақластар кешір мені әнекәй ғафури жошы юлына бағынып сақластар кешір мені әнекәй ғафури кешір мені әнекәй ғафури Илнат Фархуллин. Зур рахмет Қазан һәм Қазан қонақтары. Сәйдә Мөхәммәтҗанова, Татарстанның атказанган артисты. Татар моңын, татар җырын, татар сәнгатен бөтен илгә күрсәтүче җырчыбыз. Бүген ул безнең белән.
Бәгырым хат хәбәрсез кайда киттең? Бәлки болыттан качып айга җиттең. Син мине ташлап китеп, бәхетле булсын дип, кышларга кушылып күкләргә мендең. Озатты сине ялгыз шәүләм мине, ыштымда карлыгачтай сәлам бирдең. Көн үтте сәгать шутлап, аркама канат бәйләп, артыңнан куып җитеп көч тапмадым. Мин сине сагындым, сизәсең микән син апагым? Назларыңнан мин нык сусадым, бәхетем синдә бит табармын. Мин сине сагындым, салкында яныңда булырмын, хыянәт җиледән каплармын, гөлләрдән үрермен хисләремне. Син мине сагындыңмы? Йөзләрем балкыганда ай нурына, кояш җылытыр килеп аердыңнан. Мин сине сөяр идем, син минем бу дөньяның көнләшерлек иң зур син байлыгымда. Күзеңдә төпсез тирән диңгез күле, үземнең өметемне мин өзмим. Бар итеп күңелемә, кергәнсең йөрәгемә, очасың күгәрченә син күкләрдә. Мин сине сагындым, сизәсең микән син апагым? Назларыңнан мин сусадым, бәхетем синдә бит табармын. Мин сине сагындым, салкында яныңда булырмын, хыянәт җиледән каплармын, гөлләрдән үрермен хисләремне. Син мине сагындыңмы? Мин сине сагындым, сизәсең микән син апагым? Назларыңнан мин нык сусадым, бәхетем синдә мин табармын. Мин сине сагындым, салкында яныңда булырмын, хыянәт җиленнән каплармын, гөлләрдән үрермен хисләремне. Син мине сагындыңмы? Татарстан Республикасының атказанган артисты Сәйде Мөхәммәтҗанова. Менә бик кызыгаймы? Уйлап кына карасак, Татар җыры фестиваленә 26 ел, Сәйдәгә 24 яшь һәм фестиваль башланып киткәндә Сәйдә тумаганда булган, шулай бит. Ул еллардагы запистәге җырларны, җырчыларны карыйм да, шулай бит. Һәм ничектер бер хатирәгә чумып куям. Әйтәм, эх, Салават абый, Айдар абыйның нәкъ безнең кебек яшь чаклары, шулай бит инде. Ә бит Рамил татар эстрадасы алар туганчыда булган. Татар эстрадасының тарихы 20-нче гасыр башына барып тоташа. Беренче татар оркестрының зур сәхнәгә чыгуы. Беренче профессиональ татар җырчылары Камил Матугый, Мирфәйзә Бабайҗанов, Хөсәен Юсупов, Мәрьям Искәндәрова һәм башкалар. Һәм нәкъ менә шул чорда Казан татарлары граммофон пластинкаларында яңгыраган популяр җырларны без бүген, хөрмәтле тамашачылар, сезгә дә ишеттерергә булдык. Әлеге җырлар бик озак итеп сайланылды. Сакланып калган пластинкалардан, архивлардан күтәрелде, язмалар тыңланылды. Бу зур эшне сәнгать өлкәсе профессоры, Россия Федерациясының атказанган, Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты Идрис Газиев үзе башкарды. Татар җыры сәхнәсендә эксклюзив номер. Инструменталь оркестр, жанлы музыка уен кораллары һәм бары тик тере тавыш. Сәхнәдә Cinema Games һәм Music Orchestra җитәкчесе Исаханян Михаил, дирижер Ильяс Камал. Вокалистлар Идрис Мөдәрис улы Газиев һәм Казан дәүләт консерваториясының солистлары. Җитәкчеләре Татарстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре профессор Нәҗип Җиһанов исемендәге музыкаль театры кафедрасы һәм Казан дәүләт консерваториясының опера студиясе җитәкчесе Әлфия Җаппарова. Әйдәгез алкышлар безне. Беләсезме, менә мондый номерны
2-3 көндә генә сәхнәгә куеп булмый. Әлбәттә, һәм менә мондый номер, мондый чыгышлар аерым истә кала. Шуңа күрә сезгә дә әлеге чыгышлар ошар, һәм сез дә бу номерга югары бәя бирерсез дип ышанабыз. Һәм иң кызыгы, менә шушы номерларны караганда, колак күз генә түгел, күңелне дә ачабыз. Сез җәмәгать сизәсез, без сөйлибез, сез уйламагыз, ник алып баручылар һаман кирип китегез дип. Безнең музыкантлар әзерләнә, бу чынлап та бик соллы номер, бик күп музыкантлар чыга сәхнәгә, шуңа күрә аларга да алкышлап алыйк әле. Барысы да бик тиз эшләнергә тырышалар. Әлеге номерны гамәлгә куяр өчен һәм сезнең алдыгызда югары дәрәҗәдә чыгыш ясар өчен. 20 гасыр башы Казан татарларының граммофон пластинкаларында тыңланылган иң популяр татар җырлары каршы алыгыз. Başlara Olma bakşasına
келсең ашып куишегеңне еңіп мейлі есүтеп ал уралған ғишана Жер yüzünde yemli bula urmanlarda yürgende Ey şulay şul urmanlarda yürgende Yaş kızlarga yemli bula yaş yigitler bulganda Ey şulay şul yaş yigitler bulganda Ak buzatның яхшысы да ол шәшәкті таптамас Әйе шулай шул ол шәшәкті таптамас Әйе шулай шул ол шәшәкті таптамас Әйе шулай шул ол шәшәкті таптамас Dağının başlarında kemikler şeşken iken Salgın limanat susağında şergen Yuk kanadımı kağınğanda sağınğanda şarga Yaşlı birini şeşekliler şından da şeşek iken Salgın limanat susağında şerge Yuk kanadımı kağınğanda sağınğanda şarga Yuk kanadımı kağınğanda sağınğanda şarga Bizning halar qizg'onish, bizning ishlar bulg'onish Shu shaharlar ishidan qizlar hali qizg'onish Shu shaharlar ishidan qizlar hali qizg'onish Bishoralar usarar, 4-5 yash yetarar Shu shaharlar ishidan qizlar hali qizg'onish Shu shaharlar ishidan qizlar hali qizg'onish Jiktirib borat qozonga Tup-to'ra kiydim qarab Shoptira otlarni ko'shar Suqalabda tortqab Kishida shodliq bilan nurlar shashib oy yoltiray Iskalakdan jil bilan yaproq qog'ochlar qaltiray Bir dolaş kiydik qulaqqa yang'iradi bir zaman Tur shakart jiydik qozonga oldimizda bit qozon Aytay ertangi namozga bik motor mo'ngli ozon qozon dardli qozon mo'ngli qozon nurli qozon qozon dardli qozon mo'ngli qozon Sahnada Cinema Games ham Music Orkestra жетекшісі Исаханян Михаил, дирижер Ильяс Камал. Шулай ук Ресейдің атқазанған Татарстанның, Башқұртстанның халық артисті Идрис Ғазиев. Һәм Муса Җәлил исемендәге Татар дәүләт опера һәм балет театры солисты Динар Шәрәфетдинов. Нәҗип Җиһанов исемендәге Казан дәүләт консерваториясының опера студиясы солистлары Айгиз Хайдаршин, Тимур Мусин, Инсаф Ганибаев.
бик ұзақ әзірленген күшлі номер татар жыры сәхнәсендә. Білесің Гүлназ, әлігі номерні залдағы тамашашқана түгіл, сәхне артындағы бүтін қызмет қойған кішілер шаққатып қарап тұрды. Тағы күшлі алқышлар білән ұзатый көзләрін сәхне артына. Рәхмәт шынды номер үшін. Әйдәгіз әлі, дуслар, шираттағы артистлар, мен артистларны сәхнәге әзірек табышмақлар әйтіп шақырыг әлі. Тамашашылар білірлер мекен сөздің кім тұрында барғанлығы? Қызық бұлау. Әйді башлайсың? Әйді, мен башлайым. Басып тұра бір шүлмәк, киген ол яшілі зәңгәрлі күлмәк. Кім? Нәрсе? Кім? Не? Қай айтам мен сен? Үшіген кәбісті бұл. Ярар алайса, өне мұнсы. Басып тұра бір зұр ғына йұрт, іші тұлы құрт. Ансы нәрсе? Қияр, бұл қияр. Нәрсе, сөз, әйді нормаль табышмақлар. Әйді жыршылар турында табышмақлар жетпеген тамашашыларға оларға да қызық болсаңыз үшін. Мәселен, қарағыз. Фермасы бар, фермер түгіл, студентлар оқыта. Август айын концерт қойып, метр есімін тұта. Шундық білділер. Міне менде бар, міне қарағыз. Әйді. Сақалы yok тыйнақ қына, қортаймы ол бір қайшан, татар жыры рекордсмені есімі аның Айдар. Сен ешін сылсың, біз бір табышмақ дейбіз, сен шиғыр шығардың да, сен әйттің да бердің есімі. Аны есімін әйттерге ярамай, аңлайсың ба? Ярамай. Әйтесің, тамашашы өзі білірге әкелер. Міне әйдемейін, міне мен кіптіңла. Түгәрәк ол ай түгел, сары тек құяш түгел, мұңлы тек гармон түгел, татар тек халал түгел. Кем ол? Кем? Вадим Захаров түрін жауап әйе. Шираттағын тыңлай біз. Әйе. Отны соны бар деп білмей дулаған атны егенли. Тақмақ айтып жырлап келей, халық аңа ер ізлей. Кім ол? Илсия Бәдірддинова түрін жауап әйе. Мана даже мен білмейдім. Міне мұндысы бар, қора. Жырлаған да кібі кете, оқыра да бақыра, дәртлі бейулері білән баршасын шаққатыра. Фирдус деп қышқыралар, дұрыс. Әйдәгіз қамин. Исімнәрі шитятларша, киімнәрі кингіне. Башқалардан алған жыры ябышып тұра тингіне. Элвин Грей, дұрыс. Табышмаққа жауап етіп, сәхне артында шығышы күтілі шушы кішінің әймі? Ол күті, міне қазір шығам дейіп күті, һәм қаршы алығыз. Башқұртстан Республикасының халық, Татарстан Республикасының ат қазанған артисті Элвин Грей! Aşkınma ömür yarsıp öterge Biz bir tuğanız turmuş keterge Aşkınma ömür kütsin şokkına Bəxtli bulur turmuş hakkına Aşkına ömür Tuqtaş şaqına Birge yaşagan dostlar haqqına Aşkına ömür zaya o'tmasin İman ol bizni tashlab ketmasin İman ol bizni tashlab ketmasin Ko'nglim ali dardli talpina Jırlarga tuğan halkıma Aşkınma ömür
hakkına Aşkına ömür Tuktaş hakkına Birge yaşayan dostlar hakkına Aşkına ömür Zaya utmesin İman nur bizni Taşlap gitmesin İman nur bizni Taşlap gitmesin Aşkına ömür Tuktaş hakkına Birge yaşayan dostlar hakkına Aşkına ömür Zaya utmesin İman nur bizni Taşlap gitmesin İman nur bizni Taşlap gitmesin Aşkıma ömür Aşkıma ömür İman nur bizde taşlap gitmesin Rahmet Eşitilmeyin
Üskü Uşu Birge Şulay Heyde birge Kızlar Roza sevgili Kim uğurladı minen seni Unutalmayım Roza Gülkayım Roza Gülkayım Roza sevgili Nik tükesin yaşlarımı Unutalmayım Roza Gülkayım Roza Gülkayım Unutalmayım Roza Gülkayım Roza Gülkayım Elvin Grey. Zor Ahmet Kazan, Zor Ahmet Tataristan, Zor Ahmet Tatar Jara. Dostlar, ayдагыз тағы бір тапқыр күшті алқышылық. Elvin Grey. Вадим Захаров, Татарстанның халык артисты. Халыкка якын булу һәм гадилеге белән тамашачыны яулаган җырчыбыз бүген 2нче тапкыр фестивалебездә чыгыш ясый. Yaratam seni anlasam da Yaratırga seni yaramasın Üzüңü de bitmine tartılasın Gözlerinden görem yaratasın Birbirimizni şulay üzülüp sağınıp Bəxtlərge susam şiit kuşakta Görüşürler kütüp yanar biz Yatlarının yarlar bulsak da Birbirimizni şulay üzülüp sağınıp Bəxtlərge susam şiit kuşakta Görüşürler kütüp yanar biz Yatlarının yarlar bulsak da Yıllar unutturur bu suyunu Sağ ol deyip mindən gidip bardın Uzdu yıllar lekindini sağınır Yanıp yarsıp mina kire kayıttır Birbirimizni şulay üzülüp sağınıp Bəxtlərge susam şiit kuşakta Görüşürler kötüp yanar biz Yatlarının yarlar bulsak da Üstümde bir cidderinde deyip Hislerimden bırılıp gireş yaptım Seni yine suyumu anla Yürek işegene kabar battım Birbirimizni şulay üzülüp sağınıp Bəxtlərge susam şiit kuşaklar Görüşürler kötüp yanar biz Yatlarının yarlar bulsak da Birbirimizni şulay üzülüp sağınıp Bəxtlərge susam şiit kuşakta
bulsakta Yatlarının yarıları bulsakta Dünyada birini anlattığı Bu dünyada bardak kabatlana Kabatlana kışlık salkınları Hem jilbezek yazda kabatlana Kabatlana şulay kabatlana Ömürlerine yıllar sana para Üzü gelişler beller Şatlık kaygılar kavatlarda Kan altından söngen yıldızlarda Bir aklı bardak kavatı yanar Bu dünyada birini anlatıyor Dünyada barda kavatlana Kavatlana şulay kavatlana Ömürlerine yıllar sana para Bir gazgına üzü gelişler beller Şatlık kaygılarla kavatlana Nerse gene kabatlanmay Kabatlanmaz kebek bir kayşanda Dünyalarının kaidesi bulur Sinalarını sonra sokmasan da Sin özünde kabatlayalmışsın Hatta bik dilese de canım Uşak sinek nime veren şefat Mini yaratan sine diyen şağır Sin özünde kabatlayalmışsın Hatta bik dilese de canım Uşak sinek nime veren şefat Mini yaratan sine diyen şağır Uşak sinek mine vere şefa Mini yaratan sine diyen şağır Mini yaratan sine diyen şağır Büyük zor rahmet Татарстан Республикасының халық артисті Вадим Захаров. Шақлайынды Вадим. Алай ғана бетінде сен нәрсе. Татар жыры бірләштірі. Вадим Захаров. Вадим Борисович, бұлай ғана башы мейлер татар жыры бұл. Ішіңнен ғына айтып қойдым бұғай. Әлі yorı, әлі yok. Әйде, сен нәрсесі. Вадим Захаров. Bir artistni
Икенче артист алыштыра һәм күреп торасыз сәхнәдә Мирас инструменталь ансамбле барлыкка килде һәм без шулай аларга алкышлар бүләк иттек әле. Җитәкчеләре Татарстан Республикасының атказанган артисты Рөстәм Рәхмәтуллин. Музыкантлар белән дә таныштырып китик. Флейтада Гөлнара Ярмиева. Бас-гитара Руслан Сафин. Гитарада Артур Акшаев. Саксофон Ильдар Исаков. Максим Куприянов. Барабан Лира Насибуллина. Скрипка Екатерина Болотнова. Клавиша. Хәзерге мизгелләрдә әйдәгез әле башта спонсорларга күз салыйк. Оештыручылар, Барс Медиа компаниялар төркеме. Тат концерт. Сез яраткан татарча солянкалар, популяр концертлар, сольный проектлар. Булар барысы да tatkonsert.ru сайтында. Роксана радиосы. Без бер дулкында. Даими генераль партнер Татнефть компаниясы. 75 еллык тарихы булган Татнефть компаниясы Татарстан икътисады үсеше һәм республика халкы иминлеге өчен эшли. Кыю адымнан зур киләчәккә. Генераль банк партнер Акбарс банк. Өлкәдә 30 елдан артык эшли һәм 100дән артык төрдә хезмәт күрсәтә. Банкның миссиясе үз клиентлары һәм партнерлары өчен максатларга ирешүдә мөмкинлекләр тудыру. Генераль партнер Акбарсдом төзелеш компаниясе. Акбарсдом заманча торак комплексларда фатир алуга уңайлы шартлар тәкъдим итә. Дом на Исхаки. Премиальная резиденция Мифы. VIP-партнер Кукмара металл савыт-саба заводы. Кукмара вакыт белән сыналган савыт-саба. Автопартнер ТТС Exit Xlantix. Яңа энергия чыганагында йөрүче премиаль автомобильләр дөньясына сезнең ачкычыгыз. Партнерлар Millionaires Home иратлар өчен кием кибетә. Millionaires Home халык бренды. Синең брендың. Күзләр офтальмологик клиникалар шелтәре. Күзләрегез сәламәтлеген профессионалларга ышанып тапшырыгыз. iStudio Федераль кибетләр шелтәре 15 елдан артык Apple технологик продукциясын тәкъдим итә. Эмис банкетлар залы, заманча хәләл сыйлар, телеңне йотарлык тәмле кейтеринг һәм файдалы имис эчемлеге. Россельхозбанк акционерлык җәмгыяте. Генераль мәгълүмати партнер Туган тел телеканалы. Мәгълүмати партнерлар Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе. Бер гасырга якын сезнең белән. Татар информ, Татарстанда һәм татар дөньясындагы яңалыклар, сәясәт, икътисад, мәдәният. Tatarinform.tatar сайтында. Китап радиосы. Казан 98.6 FM. Һәрбер игә таныш көйләр, милли моңнар һәм китап. Партнерларыбызга зур рәхмәтләребезне әйтеп, әйдәгез бер алкышлап алыйк. Мирас инструменталь ансамбле сәхнәдә, димәк, татар җыры сәхнәсендә кемне чакырып чыгарабыз дигән сүз? Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты Филүс Кахиров татар җыры сәхнәсендә. Филүс Кахиров Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты. Алтын тавыш исемен йөртүче җырчыбыз Татар җыры фестиваленең даими катнашучысы.
birlikte Ötken yollarımdan Sanı yırak şakrımlara Girdim durmuşumda Pişip yazmışımdan Şatlıkların sağış yalgınlara Girdim durmuşumda Pişip yazmışımdan Şatlıkların sağış yalgınlara Geldim birken, geldim yıllar boya Sanı ötken günlerimine Basalmayınca yarsıp yanılarım Elimin izgelengen yüreğimde Yarsıp yanılarım Elimin izgelengen yüreğimde Şallap gürler, yemli yazlar jitken Yıraklardan yazgan selam hatlarımını Güte düzümlüğüm bütken Yıraklardan yazgan selam hatlarımını Güte düzümlüğüm bütken Güte düzümlüğüm bütken Güte düzümlüğüm bütken Яшьлек гомерең кыска син Шундый кыска кебек тоела Кишен чәчәк аткан була Ә таңында инде кыела Мәхәббәт ул үзе иске нәрсә Һәрбер йөрәк аны яңарта Тиле яшьлек ярты гомерен бирә Аның хисе белән янарга Яшь гомер бер узгач Кайтмый ул яңадан Тик минем яшьлек никтер кайтар кебек Яшьлектә сөйгән яр Сагындым килеп Сине көтәм һаман дип әйтер кебек Яшьлектә сөйгән яр Сагындым килеп Сине көтәм һаман дип әйтер кебек
yaşligim Kaldı ol yırakta Sen gırtıman ardında bir jır bular Yaşlı siyen yarda Yadda kaldı anda Elle yazmış elle bir yalgış bular Yaşlı siyen yarda Yadda kaldı anda Elle yazmış elle bir yalgış bular düzeltip Yazmışını özgerdip Yaşasan yaşlık geri kaytar gebek Yaşlık bit bugünde İmmatur jirinde Vakıtlaşa tutalığın bir jır gebek Matur jirinde Vakıtlaşa tutalgan bir jır gebek Vakıtlaşa tutalgan bir jır gebek Vakıtlaşa tutalgan Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты Филүс Кахиров. Әнвәр Нургалиев, Татарстанның ат казанган Башкортстанның халык артисты. Харизма, тәҗрибә, тырышлык аркасында ул һаман да иң популярлар арасында. Татар җыры фестиваленең ул даими лауреаты. Rozalar güle gittin Dehketendi bak bolsan Şadlıklardan Süyünüşten Güneline nur tulasın Ak rozalar So
paklıq Ak rozalar yürek gülü Ak rozalar suyam sine Ak rozalar suyu saflık Ak rozalar aklıq paklıq Ak rozalar yürek gülü Ak rozalar Ak rozalar yürek gülü Ak rozalar Herkese izleyenler misiniz Kazan? Jir bayramı bilen barınızda da. Ütsede yıllar tezelip sofkan Yürek hamından sine yaradan Hatları da yürümey, haberin kilmey İki arada, tiren koryada İki arada, tiren koryada Yürek hamından sine yaradan İki arada, tiren koryada Yürek hamından sine yaradan Kembelen Hünmer ittesi Tükenesinler Ol bitmin tüger Minde gülsine Sağanam şolay İkinci yarım Sina din tüger İkinci yarım Sina din tüger Tükenesinler Ol bitmin tüger İkinci yarım Sina din tüger Tükenesinler Ol bittin tüger Şörbelen sigar Serenler yollayım Tanılaysın miken Tanılaysın miken Uylamay kalgan Bir günde yok Son değilsin miken Son değilsin miken Uylamay kalgan Bir günde yok Son değilsin miken Son değilsin miken Şörbelen sigar Serenler yollayım Tanılaysın miken Son değilsin miken Uylanmay kalgan bir günümde yok Son değilsin miken Son değilsin miken Şörbelen sigar Serenler yollayım Tanılaysın miken Tanılaysın miken Uylanmay kalgan bir günümde yok Son değilsin miken Son değilsin miken Şörbelen sigar Serenler yollayım Tanılaysın miken Son değilsin miken Biz rahmet. Башкортстанның халық, Татарстанның ат казанган артисты Әнвәр Нургалиев. Әнвәр Марварович, пожалуйста, тагын бер тапкыр баш ия, без дә кирип китәбез. Рәхмәт. Әнвәр Нургалиев, татар җыры лауреаты. Рәхмәт бик. Туктагыз, менә хәзер туктыйк әле, алкышларда сорамыйм, музыканы да киметик. Туктыйк 1 минутка гына һәм менә бу
Күңел халатын исегездә калдырыгыз. Йөрәк еш-еш тибә. Күңелдә бәйрәм рухы, ә башта яраткан җырның сүзләре әйләнә. Бәхет ул менә шушы мизгелләрдә. Татар җыры бәйрәме халкыбызның рухи байлыгына әверелде. Шуңа да аны татарлар кайда яшәүләренә карамастан көтеп ала, һәр җырны рухланып тыңлыйлар. Бу фестивальгә җыр тарихына үз өлешен кертеп катнашкан һәрбер артистка рәхмәтләребез. Татар җыры фестиваленә килеп, чараны зурлаган һәрбер тамашачыга зур рәхмәтләребез. Рәхмәт сезгә, рәхмәт сезгә, рәхмәт сезгә. Ел сайын безнең белән булуыгыз өчен. Кыздыгызмы? Кайтмыйбыз бит. Әйдәгез учакка хәзер ялкын өстәп җибәрик. Сәхнәдә Россиянең атказанган, Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты Салават! Итул бер парадан елмайып көлгән кебек. Икенче яктан барасаң, җәмнәре сүнегән кебек. Илә ява, ияләшкән бер болыт. Уйшар канатларым булса, тормас идем бер минут. Илә ява, ияләшкән бер болыт. Канатларым булса, тормас идем бер минут. Гүл булсам үсәр идем, җил булсам исәр идем. Алма булып алларыңа üzülüp düşer idim. İle yava, iyeleşken bir balık. Uçar kanatlarım olsa, durmaz idem ederim. Allah'ım ufta değil, uftana bilmezsinler. Uftanırra kalgan bu dil, düşmanlar gülmesinler. İle yava, iyeleşken bir balık. Uçar kanatlarım olsa, durmaz idim bir minut. Uçar kanatlarım olsa, durmaz idem bir minut. Durmaz idem bir minut. Xeyirli kış, hürmetli yıl sevişçiler. Barınızda kilesi yanayıldı. Kurtlayayım. İsen soğuk barınızda. Bunday beylemler yaş bulsun. Çünkü bizim hakkımız var. Yani Elvin Grey jarlaganda Kotomuşu turdu tege jarını jarlamas meken deyip Allah'a şükür jarlamadı. Üzüm jarlayayım. Uftanma. Bülbürler yaz kebek ütelip çalış yaşın kursen de uftanma. Yaz gilerek gide ömür şulayüte. Uftanma, uftanma, uftanma.
utanıma Utanıma bittiğinin ol uzağanı ömrün Uynap gülüp yine uzamağan Sinan nasip bulgan vakit ahit zor şadılık Yattı gün eli bitti uzamağan Sinan nasip bulgan vakit ahit zor şadılık Yattı gün eli bitti uzamağan Utanıma, utanıma Yaz giledeki de ömür sulayı de Utanıma, utanıma, utanıma Utanıma, utanıma, utanıma Seni de yalğışın ayak şeye sıvanıp bitken Yalğız şeyinin de demi yok içmedim sinsiz yirgen Ömrüm şulay uzarma gel siniginde kütüm Yalğızım ister yanında sıvanıgan şeyler şey salıp uyanda Unuturam seni kütüp Şeyin sıvına bitinde Paya yuğaldın gidip Ömrüm sulay uzarma Gel siniginde kütüp Yalğızım ister yanında Sıvıngan şeyler Elimde barsı da var Diğer şeyin deme yok Yalnız bulganı kadar indi İyiminin de yeme yok Ömrüm şulay uzarma Gerisine gide kütüp Yalnızım ister yanında Sıvıngan şeyler Gözlerim sulay uzarma Gerisine gide kütüp Yalnızım ister yanında Sıvıngan şeyler Yalnızım ister yanında Sıvıngan şeyler Gel seni gide kütüp Dur Rahmet. Böyle memnunumuzda. Председатель Альшаевский, Башкирский.
Татарстанның һәм Башкортстанның халық артисты Салават Фәтхетдинов. Жыр. Татар халкының жыр мирасы төсле бизәкләрдән тукылган моңлы шигъри бер дөнья. Жыр байлыгын югары күтәреп, татар жыры алга бара. Дина Гарипова, Татьяна Ефремова, Филюс Кахиров, Руслан Кермадинов һәм Гүлназ Асаева. Һәм инде әлеге мизгелдә барлык бүгенге фестивалебездә катнашкан артистларына
сәхнәгә шақырабыз. Казан рәхмәт, ә кайда безнең чәчәкләр? Әлеге чәчәкләр Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Нургали улы Миңнехановтан. Халыкара татар җыры эстрада фестиваленә 26 ел. 26 ел дәвамында татар җыры бөтен татар эстрадасын бер сәхнәгә җыя. Рәхмәт, быел да безнең белән бергә булганыгыз өчен. Татар җыры һәр илдә, татар җыры һәр өйдә һәм татар җыры һәр күңелдә.